Dostlarım, hayırlı irteler. Dostlarım, hayırlı irteler. Sizge Dubay jillari aşa. Dubay'ın qaynar jillari aşa. Sizge qaynar silemler jitkirip jiberip qolam. Sizni 1-may bayrami bilan tabrik etem. Bu kun sizge matur mezgillarga ketirsin. Barchag'izga da salomatlik, o'ng'ishlar. Günleriniz matur bulsun, yallarınız matur etsin. Mene nerse deb aytayım? Ali bulay күзден күз qarashib сөйләшкәнем юк. Минем YouTube канал булса да, мин үзем кадр артында кала идем. Ул инде бәлкем дөрес тә түгелдер. Кеше белән бит күзгә күз карашып сөйләшергә кирәк. Артта качып яту дөрес түгелдер. Кайбер шакта үзеңә акцентны алып, үзеңнең бәлкем менә дәресләр алып барам, дәресләргә игътибарны шулай арттан сөйләп, кадр артыннан сөйләп, дөресрәк җиткергә буладыр, чөнки кеше хәрефләргә карап, сүзләргә карап, аның фикерләре, аның уйлары чуалмый. Шул сүзләргә генә акцент ясала инде. Шуңа да бәлкем дөрестер. Сез фикерләрегезне әйтеп җибәрегез, дусларым. Мин бит белеп бетермим. Һәрберегезнең дә үзегезнең фикерләре. Һәрберебез үзебезчә аерым бер личность инде, личность шәхси, белмим, менә татарча ничек атала ул. Шул фикерләрегезне әйтеп җибәрегез. Тагын нәрсәләр әйтәсем килә. Мин инде нәрсәдән башладым. Алай бер сәбит инде Казанга кайтам майда. Шушы Казанга кайтудан минем фикерләрем икенче әзгенә үзгә. Чөнки Дубайда рәхәт, Казанда да рәхәт. Казанда үзенчә рәхәт, Татарстанда, Россиядә, Дубайда үзенчә рәхәт. Шуңа да менә шушы шундый бездә бит инде татар халкында шундый сөйләм бар. Менә читингә түзеп була ул, рәхәткә түзеп кара дигән. Бәлкем күпләр санаңна бетермидер. Әмма тора аңлый башлыйсың. Чөнки дөресен дә аныклап уйласаң, рәхәткә түзергә бәлкем авыррактыр да. Без бит инде өйрәнгән гел шулай безнең бигрәк тә Россия халкы гел кыенлыклар гына кичерергә, гел шундый алдагы тормыш белән яшәргә, хәзерге тормыш белән яшәмәскә, яисә узган тормышны уйларга, алдагы тормышны уйларга, ә менә хәзерге белән яшәргә без өйрәнмәгән. Шуңа да шушы сүзләр бөтенегезгә дә аңлашылып бетмидер инде. Менә ул рәхәткә түзеп караны. Менә дусларым, без бит инде дөньяга бер генә киләбез. Шуңа да шушы вакытта, шушы мизгелдә яшәргә кирәк. Менә шуңа минем әтием бар, әнием бар, Аллага шөкер. Аларга 85 яшь тулачак, Алла бирсә. Алар инде зур тормыш күргән кешеләр, без дә тормыш күргән кешеләр. Но аларның бигрәк тә фикерләре бик тә миңа ценный дип атала, ничек дип атала инде ул татарча әйткәндә. Менә минем әтием шушыннан чыгып әйтә. Без бит инде WhatsApp-тан сөйләшеп торабыз көнгә 1-2 тапкыр, Аллага шөкер. Әтием әйтә. Кызым, кайда яшисең килсә, шунда яшә. Нәрсә эшлисең килсә, шуны эшлә. Ничек яшисең килсә, шулай яшә ди.
Бәлкем бу дөрестер дә. Мин аны дөрес дип уйлыйм. Менә, дуслар, тормыш шундый нәрсә ул. Ул шул хәтле тиз узып китә. Кеше һаман да нәрсәдер дөнья куа, мал туплый. Безнең инде фатирларыбызда күп фатирлар туплый, акчалар туплый. Шундый фикердә икенче тормыш та менә яшәп калырмын дип уйлыйм инде халык. Менә бу дөньяда мин үземә шундый фатирлар, акчалар җыеп калыйм, маллык туплап калыйм дип икенче тормышта яшәрмен дип уйлаган кебек. Менә шундый формада, шундый максатта яшәгән кебек минемчә халык. Ә ул бит менә бүген бар, иртәгә юк. Тормыш шундый нәрсә ул. Шуңа, дусларым, бүген яшәргә кирәк. Хәзерге заманда барасы җиргә барырга, ашысы килгән әйберне ашарга, эшлисе килгән эшне эшләргә, дөньяның матурлыгын күрергә, дөньяның барлык мизгелләрен үзеңдә сынап карарга түгел инде ул. Ничек дип әйтим? Үзеңнең аша кичереп карарга. Барча нәрсәне дә татып карарга кирәк. Шулай дип уйлыйм мин. Дөньяның матурлыгын татып калырга кирәк бу заманда. Тагын нәрсәләр әйтәсем килә, дусларым. Менә бездә сабан туйлар булып алды Дубайда. Беренче тапкыр. Ул 29 апрельдә булды. Сафа паркында бик матур үтте, бик килешле булды. Безнең Татарстаннан да телеведущийлар да килгән иде. Кунаклар, артистлар, җырчылар, биючеләр килгәннәр иде. Шундый матур күңелле булды. Менә шунда интервью алып йөргәндә безнең ТНВның телеведущийсе һәрбер кешедән әзрәк шунда интервьюлар ала инде. Бер апа белән абый дисәң инде алар минем яшьтә. Бәлки мәзенә зурраклардыр. Без бер гасыр балалар бит. Сез нишләп йөрисез монда? Кайтыгыз туган якларыгызга, туган якларыгызда торыгыз, монда нишләп йөрергә кирәк диләр. Менә, дусларым, бу фикерне сез ничек кабул итәсез? Күпләрегез шулай уйлыйдыр. Менә моны ныграк ачып җибәрәсем килә шушы фикерне. Менә шу абый белән апа да бит инде үзенең туган якларында гына калмаганнар. Алар бит туган яклар, аларның туып үскән иләре шул ук авылдан. Нигә соң алар авылда яшәмиләр? Нигә соң алар шәһәргә килгәннәр? Гел шул авылда гына торсалар, шунда гына ятсалар, дөрес түгелме? Менә аларның фикерләре бит шуны ачыклый. Дусларым, сез ничек уйлыйсыз? Ул, дусларым, туган як ул. Синең янында дуслар. Синең әти-әнең, синең балаларың, синең туганнарың, дусларың, танышларың, белешләрең, милләтләшләрең, барча халык ул синең туган як. Кем сине әйләндереп ала, кем сиңа шундый шатлык китерә, шундый мизгелләр бүләк итә, менә ул синең туган ягың. Кайда сиңа рәхәт шунда? Син бит утыртып куйган агач түгел, гел бер җирдә генә утырып торырга. Безнең ике аягыбыз бар, Аллага шөкер. Без йөреп торырга тиеш, без дөнья күрергә тиеш.
Bizge ayaklar yürür için verilgen, bizge baş fikirlev için verilgen, gözler bizge koru için verilgen, ağız bizge söylev için verilgen, kulaklar bizge tınlav için verilgen. Bizning әле başka тыю organlarımızda көп. Bizning 5 тыю organı var. Aның her birisinde tem тыю, iz тыю, alarını da bütünüsünde sınap kararga gerek. Barlık jirde de. Менә монда мен отырам, башкача из. Мен әле үземнең Татарстанга кайтам, анда икенче һава. Анда икенче мизгилләр кичерәм мин. Тем тыю дигәннән дә менә мин монда киләм, монда төрле азыклар ашап карыйбыз, тәмле әйберләр монда бик күп. Төркиягә барабыз, Төркиядә бик тәмле азыклар миңа бик ташый. Египетка барабыз, анда үзенчә азык. Без үзебезнең Россиягә кайтабыз, анда безнең, например, урыс халкының борщлары бик тәмле. Төрле соленьялар, тузлаган әйберләр бик тәмле. Безнең татар халкына киләле, анда нәрсәләр генә юк. Анда бәлешләр, пишмаклар, каклаган казлар, тутырган тавыклар, бәлешләр, нәрсә генә юк. Аның барсында авыз итеп карыйсы килә. Шуңа менә бу фикер, дусларым, кайда тугансың шунда тур дигән фикер белән мин бер дә килешә алмыйм. Әйе, ташламаска кирәк, кайтып йөрергә, анда да булырга, монда да булырга. Үзеңнең булдыралган хәтле, көчтән килгән хәтле дөньяны күреп калырга. Башка җирләрдә булырга, башка хисләр тойырга. Мин шулай дип уйлыйм менә, дусларым. Сез дә язып җибәрегез әле, ул дөресме икән? Кайда тудың шунда тур дигән фикер дөресме? Яисә минем фикер дөресме? Мин әйтә алмыйм минем фикер дөрес дип. Һәрбер кешенең дә безнең үзенең уе. Biz her birimizde özümüz нәрсә телибез, шуны эшлибез. Бер кеше дә теләмәгән нәрсәсен эшләми. Ул аны тырыша. Үзенең нидер принципларын, уйларын тормышка ашырырга. Дусларым, менә мин әле кофены эчәргә дә оныттым, шундый фикерләргә кирип китеп. Чөнки мин бу рубриканы башлап җибәрдем. Мин бит аны әле беренче тапкыр. Ул инде урысча әйткәндә мысли вслух за утренним кофе дип аталар иде. Ул татарча бәлкем бер чынаяк кофе янында утырып уйлану дип тә атарга булыр. Иртән, менә ничегрәк әйтергә булыр микән, дусларым, бәлкем сезнең ниндидер бер фикерләрегез бардыр бу постка ниндидер шундый исем бирергә. Бер чынаяк иртәнге кофе янында утырып уйланумы, яисә башкачамы? Менә сез әле тоже менә бит инде татарча сүзләрне әзрәк урысча сүзләр дә кушыла. Дусларым, biz бит инде татарча сөйләшүне оныттык. Өйрәнергә тырышабыз гына әле. Әйдәгез татарча сөйләшеп, урысча сүзләр кушмыйча сөйләшеп карыйк әле. Ул инде бик зур сәләт. Татарча сөйләшә белү, урысча сүзләр кушмыйча. Миндә андый сәләт юк әле, дусларым. Бәлкем берәр заман мин дә шулай сөйләшә белермен дип уйлыйм. Татарча гына, саф татарча, татар телендә генә, саф татар телендә генә. Менә шул, дусларым, мин озын сүзнең кыскасы, менә мин сездән җаваплар көтеп калам. Сез ничек уйлыйсыз?
Дөресме бу фикер? Где родился, там пригодился дигән. Яшьтә хәзер инде тормышлар икенче төрле уйлар, фикерләр дә алмаша. Без бит инде хәзер тормышка икенче күз белән карыйбыз. Хәзер бик тә bütün нәрсә мобильный дигәндә әйтегем. Telefonlar zamanı, samolyotlar zamanı, internet zamanı, şuna belki inде безнең фикерләребез алмашыныр, икенче төрле уйлый башларбыз дигән миндә карар бар. Мин үземнең бу фикеремне кешегә бәйлисем килми, навязывать дигән сүз инде ул. Бәлкем сезнең үзегезнең фикерләрегез бардыр. Булса язып җибәрегез, дусларым. Мин сезгә барчагызга да яңадан, кабаттан матур көннәр телим. Кемнәр дачаларга бара, рәхәтләнеп ял итегез, рәхәтләнеп эшләгез. Без бит инде эшләү безнең ял итү дип атала ул. Дачаларыгыз матур булсын, чиста булсын, чәчәкләрне күп утыртыгыз. Җәйләрегез матур үтсен, әле җәй башлана. Безнең бит җәйләр кыска. Һәрбер җәйнең тәмен тоеп калыгыз, һәрбер көннең, һәрбер мизгелнең тәмен тоеп яшәгез, дусларым. Шул минем сезгә теләкләрем, шул сәламәт булыгыз.